Umar bin Xattab aytdi, Allohning elchisi sallallohu alayhi vasallam bir vaqt aytgan: "Inna awwala shay'in khalaqahu Allohu azza va jal al-qalam." Shundoqda Alloh eng birinchi borliqqa keltirgan narsa u da bo'lsa qalam. Fa akhazahu bi yaminihi, ham Alloh uni o'ng qo'lidan olib, vakilta yadayhi bi yamin, ham Allohning ikki qo'lida yamin, ya'ni ikki qo'lidan o'ng qo'l bo'la. Nechik аңларга моны Аллаһның ике кулда уң? Беренчедән без Аллаһның кулы дигәндә бу хадистән күрәбез, Аллаһның димәк нәрсәсе бар? Куллары бар. Моны турында кем безгә хәбәр итте? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итте. Аллаһның ике кулда уң кул. Ничек аңларга моны? Аллаһның ике кулы даган камил. Безнеке шикелле түгел. Безнең уң кулыбыз көчле, сул кулыбыз нәрсә? Көчсез. Безнең уң кулыбыз яхшы эшләр өчен, сул кулыбыз ничек? Башка теге начаррак, пычрак булган эшләр өчен. Ләкин Аллаһның кулы алай түгел. Аллаһның ике кулы да көчле. Аллаһның ике кулы да камил. Аллаһның ике кулы да иң яхшы куллар. Һәм инде Аллаһның кулы дигәндә, әлбәттә, Аллаһның кулы кешеләрнеке шикеллеме? Юк, Аллаһның кулы кешеләрнеке шикелле түгел. Аллаһның кулы, мәсәлән, хайваннарныкы шикеллеме? Юк, хайваннарныкы шикелле түгел. Аллаһның кулы аның бөеклегенә хас. Аллаһның кулы аның кудрәтенә, бөеклегенә, аның камиллегенә хас. Һәм без аны белмибез. Без аны күрмәдек. Чөнки Аллаһ субхана тәала әйтте: "Лейса камислихи шәй." Аллаһ шикелле бер нәрсә дә юк. Аңа бер нәрсә ошамаган. Аңа бер нәрсә ошамаган, аңа бер нәрсә охшаш та түгел, якын да түгел. Аллаһ субхана тәала ул нинди? Ул үзенең бөеклегенә хас. Шуңа күрә Аллаһ шушы каләмне уң кулы белән ала даган әйтә: "Факатаба ад-дунья ва ма якуну фиха мин гамалин магмулин." Һәм ул шушы каләмгә язырга әмер итә. Нәрсә язырга әмер итә? Бу дөньяда бар нәрсә буласы бар нәрсәне, бу дөньяда эшләнәчәк бар нәрсәне язырга әмер итә. Биррин ау фуджурин, яхшы гамәл булсынмы, начар гамәл булсынмы, радбин ау ябисин, кыры булган нәрсәне, я инде дымлы булган нәрсәне, фа ахсаху гиндаку фи зикри, һәм ул буларның барысында ләухил махфузда яза, ягъни бу дөньяда буласы бар нәрсәне ләухил махфузда яза. Сумма каля, шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итте: "Иқрау ин шиктум." Әгәр теләсәгез шушы аятны укыгыз иде. Хаза китабуна янтику алейкум бил хак. Шунлыкта безнең бу китабыбыз бары тик хаклыкны гына сөйли. Бу китабыбыз бары тик хаклыкны гына сөйли. Менә моны карагыз әле. Карагыз әле, шунда тотсын әле. Бу китабыбыз бары тик хаклыкны гына сөйли. Инна кунна настансиху ма кунтум тагмалун. Һәм инде biz аңа шушы китапка аларның барлык эшләгән, ягъни сезнең барлык эшләгән гамәлләрегезне язырга әмер бирдек. Язырга әмер бирдек. Фахал такуну нусхату илля мин амрин кад фурига минху. Һәм инде барлык вакыйга ләухул махфузда язылганның копиясе. Ягъни бу дөньяда менә нәрсә генә булмасын, булар барысы да инде ләухил махфузда язылган. Менә безнең бүген безнең утырасыбыз, шушы мәҗлестә утырачагыбыз язылганмы ләухил махфузда? Әйе, язылган. Синең шундый киеп утыруың язылган, синең менә шулай ул шулай утырачак дип, синең менә шулай утырачак дип, барысы да бу инде Аллаһның китабында язылган. Аллаһның китабында язылган. Тайып. Шейх әйтә шушы хадисның тәфсирләрендә: "Хазал хадису фиһи анна Аллаһ азза ва җалла халакал калам ва амараху ан яктуба ма арадаху мин амри дунья вал ахира." Иң беренче Аллаһ каләмне барлыкка китергәннән соң әйткәнебезчә, бу дөньяда һәм ахирәттә булачак бар нәрсәне язырга әмер итә. Бар нәрсәне язырга әмер итә. Ва кулли шәйин хуа каинун иля яумил қияма. Һәм анда язылган бар нәрсә дә булачак.
Анда язылган бар нәрсә дә булачак, булмый калмаячак. وقد اختلف علماء في أول المخلوقات. Галимнәрбез арасында каршылык барлыкка килде. Ихтилаф, ягъни төрле сүзләр барлыкка килде. Аллаһ иң беренче нәрсәне барлыкка китергән? Каләмме, башка нәрсәме? Әу хуал гаршу вал мау әм калам? Ул каләмме? Ягъни Аллаһның гаршеме? Ягъни шушы гарш Аллаһның гарше торган сумы? والقول المؤيد بالدليل أن أول مخلوقات الغرش һәм иң дөрес һәм иң көчле дәлилгә якын булган сүз ул нинди? Аллаһ иң беренче барлыкка китергән нәрсә, ул да булса Аллаһның гарше. Аллаһның гарше гарш халакахуллаху алал мал һәм Аллаһ шу гаршын су өстендә барлыкка китерде. Сумма халакал калам. Шуннан соң каләмне барлыкка китерде. Ва кала лаху уктуб ма кама кадир кулли шәй. Шуннан соң Аллаһ каләмне барлыкка китергәннән соң аңа әйтте: бар нәрсәне дә яз. Бар нәрсәнең тәкъдирен яз. Фа аввалиятил гарши алал май аввалия мутлак ярамсы аңлашыла. Таyyib. Иң беренче бу хадистә килә кешенең тәкъдире. Ягъни biz әйттек, бар нәрсә дә буласы, бар нәрсә дә язылган инде. Аллаһ китабында язылган, ләүхил махфузда язылган бер нәрсә дә булмыйча, калмаячак. Һәм инде күп кешенең сорауы туа. Ничек шулай соң ул? Димәк, минем бүген харам эшләячәгем язылган. Димәк, бүген аның изге гамәл кылачагы язылган. Димәк, безнең ихтиярыбыз юк дип әйтергә мөмкин. Без моның турасында алдагы дәрестә әйтеп үттек, шуңа күрә монда тукталып утырмыз. Ләкин кыскача гына әйтәбез, тагын бер тапкыр кабатлап, Аллаһ субханаху ва тааля тәкъдирне язганда бер кешене дә мәҗбүр итмәде. Бәхетсез булырга, бәхетле булырга, гөнаһлы булырга, гөнаһсыз булырга бер кешене дә мәҗбүр итмәде. Утка керергә, утка кермәскә. Әйе, Аллаһ язып куйды һәрберебезнең утка керәчәген. Кемнең утка керәчәген, кемнең җәннәткә керәчәген, кемнең гөнаһлы булачагын, кемнең гөнаһсыз булачагын. Аллаһ моны язып куйды, ләкин мәҗбүр итмәде. Шин дөрес хак сүз ул да булса, Аллаһ безнең билде шулай эшләячәгебезне. Аллаһ кемнедер барлыкка китерде, ул билде аның. Шундый вакытта аның ихтияры булды. Яхшы гамәл кылыргамы, ягъни гөнаһ кылыргамы? Бу кеше шундый елны үзенә нашар гамәл сайлап алачак. Бу аның ихтияры булачак. Аллаһ үзенең бөек камил гыйлеме белән моны билде, шуңа күрә язып куйды. Аңладыгызмы? Аллаһ субхана тааля безне шушында утырачагыбызны, шушында бүген җыелып утырачагыбызны билде. Һәм шуңа күрә язып куйды. Шундый кешеләр шушы көндә шунда утырып дәрес алачаклар. Аллаһ билде шундый кешеләрнең бүген көндә каядыр барып, мәсәлән, Аллаһ күрә алмаган гамәлләрне кылачагын. Язып куйды, шундый кешеләр шундый көнне гөнаһ эшләячәкләр дип. Нигә ул аны язды? Чөнки Аллаһ моны билде. Аллаһ моны билде һәм бу нәрсә Аллаһның гыйлеме камил һәм бу нәрсә һичшиксез булачак. Аңлашылдымы? Мәсәлән, беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, бу хадистә килде, Аллаһ субхана тааля иң беренче барлыкка китергән нәрсә ул? Каләм. Ләкин галимнәрбез аста укыдык, шейхның сүзләрен, галимнәрбез башка дәлилләрне китереп нәрсә? Чынлыкта Аллаһ иң беренче барлыкка китергән нәрсә ул аның гарше. Аннан соң гына каләмне барлыкка китерде. Шуңа күрә динне галимнәрбез диндә ниндидер хөкем чыгарганда, ниндидер дәлил китергән, ниндидер хөкем, ниндидер карар чыгарганда бер хадискә генә тупламыйлар. Бер хадисне, бер аятны генә алмыйлар. Барлык шушы мәсьәләдә килгән барлык аятларны, барлык хадисларны караганнан соң, кайсының дәлиле көчлерәк, кайсы хаклыкка якынрак, кайсы сахихрак, шуннан соң гына карар чыгаралар. Шуңа күрә барлык дәлилләрне алганнан соң гына карар чыгаралар. Аңладыгызмы? Һәм шуннан соң карар чыгарганнан соң, шуннан соң үзләренә игътикад алалар. Ләкин кызганычка каршы күп кеше бүген нәрсә эшли? Нәрсә эшли? Үзенең нәфсенә, үзенең хавасына, үзенең бузыклыгына туры килгән
tilagine to'g'ri kelgan bir oyatni, ya'ni bir hadisni topadi, shunga tirkanib, shunga birkilib, boshqa hadislarga ixtibor etmisha, boshqa hadislarni eshittirga tilamisha, shunga tayanib amal qila boshlaydi. Misol uchun, bir misol keltiramiz. Masalan, bir kishi masalan yozadi, aytadi. İla namazı oldindan 4 rakat sünnet keldi bizning, shulaymi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 4 rakat sünnetni o'qitirgan bo'lgan. Bu sünnetni 4 rakatni to'lisincha o'qirganmi, ya'ni ikkiga bo'lib o'qirganmi deb so'rayman masalan. Bir kishi. Bu kishiga aytasan, bütün hadislarni olgandan so'ng, bütün hadislarni dalillarini olgandan so'ng, eng durisi, eng yaxshisi, eng foydalisi, eng savoblisini nechik bo'lar? Ikkishar o'qib, 2 rakatdan so'ng salom beradi. Chunki payg'ambarimiz shulay ishlaydigan bo'lgan. Menga dalillar ko'rsatadi deb aytamiz. Shundan so'ng bu kishi o'zini bu hatta dalil sahihda to'g'ri, yaxshi dalil, sahihdan tuvanroq dalil topa o'zidan nindi. Bir hadisda kelar, masalan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan 4 rakatni o'qigiz, hamda 4 rakatdan so'ng 2 rakatdan so'ng tashahhud o'tirib 4 rakatdan so'ng salom berigiz deb. Masalan, bir hadis kelar. Bu hadis hatta sahih to'g'ri. Mana bu hadis kelib, shu hadisni olib, shu o'zining 4 rakatini o'qiy boshlaydi. Lekin boshqa hadislar ko'rsatgan narsaga payg'ambarimiz ikkishar o'qigan. Shuning hadis kelar, payg'ambarimiz aytdi, as-salatu al-layli wal-nahar masna va masna. Tungi ham kunduzgi namozlar ikkishar degan hadislar kelar. Ham boshqa hadislar kelar. Ham olimlarimiz aytdi, yo'q deydi. 4 rakat o'qisang da yoray. Lekin yaxshiroq ham durustroq bo'lishik ikkishar rakat o'qi. Albatta endi musulmon kishisi, mu'min kishisi xayrlik tilagan, zo'r ajr savob tilagan kishi o'zining nenda yo'lini oladi? Qaysini oladi? Yaxshiroq, durustroq deganni oladi. Endi o'zining havosini, o'zining tilagini eran kishi neni oladi? Bir hadis topadi, shunga era. Shunga ko'ra bu hadisda kelsa degan Alloh subhanahu va taolo birinchi qalamni borliqqa degan deb. Lekin bütün hadislarni, bütün oyatlarni olgandan so'ng olimlar o'zini aytadi, Alloh subhanahu va taolo eng birinchi g'arshni borliqqa keltirdi. G'arshdan so'ng endi o'zining g'arshni borliqqa keltirgandan so'ng endi qalamni borliqqa keltirdi. Ham endi bu qalamga amr berdi. Endi amr berdi. Qiyomat kuniga qadar bo'lsa bor narsani yoz deb amr berdi. Allohu a'lam.